Я Раббым, үзеңнең ачуыңнан, нәфрәтеңнән, газабыңнан, гафу ителмәгән, кичерелмәгән гамәлләрдән, начар нияттән, буш сүзләрдән, хәерсез эшләрдән, файдасы булмаган гыйлемнән, кабул ителмәгән догадан, каты күңелдән, туймый торган нәфседән, вакытны һәм малны исраф итүдән, туганлык, кардәшлек җепләрен өзүдән, кирәксез адәм булудан, гаделсезлек кылудан үзең сакла. Я Раббым, гариплектән, сукырлыктан, саңгыраулыктан, аңсызлыктан, телсезлектән, йогышлы авырулардан, яман чирләрдән, өшүләрдән, пешүләрдән, газап-әрнүләрдән, зәгыйфьлектән, сабырсызлыктан, эч пошулардан, шик-шөбһәләрдән, җан тынычсызлыгыннан, башкаларга йөк булудан үзең сакла. Амин.